Югары Шепке авылында темәкесен сүндермәгән ир-ат йорты белән бергә яна. 17 августта район янгын күзәтчелеге бүлегенә Югары Шепке авылында янгын чыгуы турында хәбәр килеп ирешә. Янгынны күршеләре күреп ала, тик соң була. Янгын бүлегеннән килеп җиткән мәлдә йортны ут чорнап алган була. Фаҗига урынына 88-нче янгын сүндерү бүлеге, Югары Шепке, Аксар муниципаль янгын хезмәтләре, Имәнлебаш ирекле янгын саклаучылары килә. 21 сәгать 57 минутта янгын сүндерелә. Тик янган йорт хәрабәрләрен актарганда 62 яшьлек хуҗаның гәүдәсе табыла. Пожарные приехали, все 3 пожарные приехали, машины приехали. Все, спасать начали. Помогали все эти Все помогали там, соседи помогали там. Авыл халкы утны күрше йортка һәм корылмаларга үрләтмәгә ирешә. Янгын сәбәбе ачыклана. Ул саксыз тәмәке тарту нәтиҗәсендә чыккан дип фаразлана. Менә бүген безнең төнле Югары Шепке авылында пожар булды. Ялгыз 62 яшьлек пенсионер ир үлеп китте, вафат булды. Әлбәттә, бик кызганыч. Без инде моңа кадәр янгын куркынычсызлыгы буенча аңлату эшләре алып барабыз. Профилактик группалар төзелгән. Социаль работниклар үзләренең әбиләре белән эшлиләр. Һәр вакыт, һәр даим муниципальный пожарный охрана бар безнең. Алар белән һәр вакыт бергәләшеп эшлибез. Бурдан кала, уттан калмый диләр. Сак булырга кирәк. Әлеге йорт хуҗасы агымдагы елда Зәй районы биләмәсендәге 4нче янгын корбаны. Барлыгы 95 янгын булды. Әлеге күрсәткеч узган елның шул чорыннан 4кә кимрәк. В данном населенном пункте будет Әлеге җирлеккә караган авылларда профилактик эшләр алып барачакбыз. Йортлар буйлап йөрячәкбез. Күп балалы, ялгыз яшәүче өлкәннәрдә булачакбыз, ди Андрей Кириллов. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.